الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد бүгінгі вағызыбызда Алла Субхану ва Тағаланың ең яратқан ғамәлләре турында сөйләшеп китеребез. Бұл хадис безне Абдулла ибн Масуд радияллаху анху риваят кылына. Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә. Сахих хадисләрдән инде Абдулла ибн Масуд әйтә: "Сәлту Наби саллаллаху алейхи ва саллям, айю амали ахаббу иля Аллаһ" ди. Мин ди Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва салламнан ди сорадым ди, кайсы гамәл ди Аллаһ Тәгаләгә иң яратканы, иң сөйгәне, иң якыны ди. Ягъни бу хадиснең инде башыннан ук күренә, сахабалар инде ничек итеп омтылганнар изгелеккә, хәерле гамәлләргә. Ничек алар аны шушы белеп, шушы яхшы гамәлне яшиселәре килгән, гамәл кыласылары килгән. Инде әле хадисне укый башламадык, инде күренә ничек итеп алар ахирәткә, җәннәткә омтылып, бер-берсе белән ярышырга торганнар. Монда да сорый Аллаһ Тәгаләгә нинди иң якын, иң яраткан гамәл ди Аллаһ Тәгаләгә ди. Ни өчен сорый ул аны? Шушыны белгәчине, шушы Аллаһ Тәгалә яраткан гамәлне эшләр өчен сорый. Белдең дә беттең өчен түгел, яки мәгърифәтне арттырыр өчен түгел, яшәр өчен сорый. Без дә гыйлемне алырга тиешбез, аны белеп аңлагач яшәр өчен. Шул вакытта булсак, без уңышка ирешәчәкбез. Ничек сахабалар уңышка ирештеләр бит, шундай омтылышлары булып, хәерлеккә, җәннәткә, аларга шушы дөньяда ук кайберләренә инде җәннәт вәгъдә ителгән иде. Шундай каты дин өчен, инде изгелекләр өчен янып торган өчен, омтылган өчен, бик каты тырышлыклар кылган өчен. Пәйгамбер саллаллаху алейхи ва саллям нәрсә диде? Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан гамәле дигәч, ас-салату аля вактиха. Намазның үз вакытында укуы ди. Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан гамәле икән, бездән, кулларыннан ул үз вакытында укылган намаз Аллаһ Тәгаләнең иң яраткан гамәле булып тора. Иң беренче шушы Аллаһ хакы. Ягъни намаз бит ул гадәти генә гыйбадәт түгел, ул бит Аллаһ каршына бару. Аллаһны шушы билгеләнгән вакытта Аллаһны зикр итү, искә төшерү, аны улуглау, аны мактау, аны күтәрү, билгеле вакытта Аллаһка барабыз без, Аллаһ каршына. Сәҗдәгә башыбызны куябыз, иеләбез рукукка. Аллаһны бөтен дөньяның мәшәкатен онытып, Аллаһны искә төшереп, Аллаһны зикр итәбез. Һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә Куръәндә дә нәрсә ди? Ниса сүрәсенең 103-нче аятында: "Инна-ссалата канат алал муъминина китабан мавқута" ди. Дөрестлектә ди, хаклыкта намаз вакыты билгеләнгән фарыз гамәл итеп йөкләнде ди. Менә бу намазның һәрберсенең үз вакыты бар. Һәм безгә фарыз ителде шушы билгеле вакытта укырга, шушы намазларны. Ләкин без нишлибез кызганычка каршы? Иманыбыз заифлык аркасында, динебезне дөрес итеп аңлап бетермәү аркасында вакытын чыгарабыз. Я кич белән җыеп укыйбыз. Күп таралган шундый кызганычка каршылыклы гыйлемсезлек аркасында. Җыеп укысам да буланы дип. Иртәнгесен укый да, эшкә чыгып китә. Иләсе дә кала, икендесе дә кала, акшамы да кала, өенә кайткач, ашагач, анда сериалын карап бетергәч, посудасын юып бетергәч, эше беткәч, эшем бетте инде, хәзер инде әзрәк Аллаһны да искә төшереп алсам дип, бөтенесен җыеп, иеп укып куя. Иләсен дә, икендесен дә, акшамын да, ястүмен дә. Ярый инде алды, мин бит бик мәшгуль кеше ди, Аллаһны искә төшерергә вакытым юк минем ди. Минем бит балаларны үстерәсе бар ди. Иш аласы бар ди, яхшы машина аласым бар ди, минем Аллаһка вакытым юк. Әнә җитә инде син шул кич белән җыеп укысам, шунысы да сиңа ярый ди. Аллаһ Тәгалә хаҗәтме мондый безнең җыеп укулар? Юк. Аңа нәрсә хаҗәт? Ул намаз уку үз вакытында, ул безгә хаҗәт. Безгә кирәк ул, Аллаһ Тәгаләгә түгел. Эшебез бар. 8-дә киләсең,
12-дән 1-гә хәтлек обед, 1-дән алып 5-кә хәтлек эшлисең. Без бит беребез дә ярый әле миңа уңга барырга дип, эшкә сәгать 10-га бармыйбыз. Я бит тансын килмим. Чөнки беләбез, аның җәзасы булачак. Яки сине эштән куып чыгарачаклар, яки хезмәт хакын кисәчәкләр, яки премиянсыз калачаксың. Берәр нинди нәтиҗәсе булачак. Җәзасыз калмаячаксың, беләсең. Шулай бит? Һичшиксез шулай, монда берни шик тә юк. Һәм шуңа куркып, ул 8-гә түгел, 8:10 минутка яки 8-нче яртыга килеп баса. Яки анда начальствога ярыйсы киләдер, ялагайланасы килә. Хәзер премиян арттырмасмы, хезмәт хакын арттырмасмы? 5-тә кайтмый, 6-да, 7-дә кайта эшеннән, тырыш эшчеләрдән буласы килә. Шушы вакытлыча 3 көнлек дөнья өчен, 3 тиен өчен ул күпме тырышлык куя. Ул калачак, ахират көндә бу булышмаячак. Әмма дә ләкин мәңгелек тормышына җәннәткә кертүче иң олуг сәбәпләрдән торучы гамәлен ул җиңел карый. Әйдә ярар ди. Вакыты чыкса да ди, җыеп уксам да ди, уйлап та берми. Шуның белән без инде үлчәргә тиешбез. 3 тиенлек, 3 көнлек дөнья кадерлеме безгә, яки мәңгелек инде ахирәттә яшәшәк тормышыбыз бездә беренче урындамы? Менә әле укыдык бит Мәгун сүрәсен. Анда нәрсә ди Аллаһ Тәгалә? Фәвәйлүл лил мусаллин ди. Кайгы хәсрәт ди намаз укучыларга ди. Кеше әйтер, ничек инде кайгы хәсрәт ди, инде намаз укы, тагын миңа ни кайгы хәсрәт булсын ди. Мәлик Аллаһ Тәгалә куркыта, намаз укучыларга ди кайгы хәсрәт ди. Әйтми, намаз укучыларга дими. Намаз укучыларга кайгы хәсрәт ди. Хәсрәт ва ничек инде намаз укып та әле кайгы хәсрәттә булып була. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә. Нәрсә ди? Әлләзина хум ан салатихим сахун ди. Кайсылары ди намазларына җиңеллек белән карады ди. Ягъни вакытында укымадылар ди. Кичектерделәр ди, вакытын чыгардылар ди. Тиешенчә әркәннәрен, ваҗибатларын, сөннәтләрен тиешенчә җиренә җиткереп укымадылар ди. Ягъни җиңел карадылар ди. Анда тиз-тиз генә анда тавыклар җимне шукан кебек кенә шукып алды да, анда зикрен дә әйтеп тормый, җүнле башлы җиренә җиткереп инде чыга да китә. Ягъни булдымы, булды өчен генә укый. Яки вакыты чыгыр алдыннан гына укыйланы, җиңеллек белән карый инде. Менә шундыйларга кайгы хәсрәт ди Аллаһ Тәгалә. Кем намазына җиңел карый, намазын чыгара, җиренә җиткереп укымый, аны хөкемнәрен белеп бетермей, өйрәнмей. Һәм инде тагын кемнәрне әйтә? Әлләзина хум юраун ди. Һәм шулай кайсылары ди намазларын рия өчен укый ди. Ягъни күрсәтер өчен укый ди. Ихлассызлык. Кешегә күрсәтер өчен. Менә бу намаз укый, бу тақвалы бәндә, мәчеткә йөри. Менә инде изге кешеләрдән шундый сүзләр ишетер өчен, үзен мактануын өчен, дан шөһрәт казаныр өчен, шуның өчен укый. Менә шушындый кешеләргә дә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Үкенеч, хәсрәт ди кыямәт көнендә. Менә бу аятлар безне гафиллектән уятырга тиеш. Һәр намазны үз вакытында укырга тиешбез. Әгәр дә без шушы кайгы хәсрәтләрдә булучылардан булмасак. Һәм инде намазларны һәр вакытта үз вакытында укып барсак инде, бу Аллаһ Тәгаләнең инде иң яраткан гамәлләренә керә. Әгәр дә без Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын аласыбыз килә икән, аның яратуын аласыбыз килә икән, без намазларны үз вакытында укырга тиешбез. Вакытын чыгармыйча, кичектермичә. Шул вакытта Аллаһ Тәгалә шушы намазыбызны яратачак, намазыбызны яратмыш, безне яратачак инде. Ахир чиктә инде уңышка ирешәчәкбез. Бу дөньяда да һәм ахирәттә дә инде. Шуннан соң сорый:
Абдулла ибн Мас'удның беләсе килә шушы яхшылыкны гамәл кылырга. Аннан соң ни гамәл ди? Сумма айди. Кала биррул валидейн ди. Әти әниеңә ди изгелек кылу ди. Әти әниеңнең хакын үтәү. Менә иң башта Аллаһ хакы бара, шулай бит? Аллаһка намаз уку, гыйбадат кылу, итаат итү, табыну. Аннан соң инде кеше хакыннан соң иң улуг хак ул әти әни хакы бара. Ни өчен? Чөнки әти әни шушы дөньяга килергә безнең сәбәпчеләребез булды. Һәм кичкенәдән үк безне тәрбияләп үстерделәр. Безнең нәҗисләребездән безне арындырып, паклап, чистартып, төн йокларын йокламыйча безне карадылар, йоклаттылар, үзләре ашамаган ризыкны безгә ашаттылар. Авыртсак төне буенда даруларын биреп, үзләре йокламыйча яныбызда торып безне давалап чыктылар. Әле үстереп җиткергәч тә инде кайгырып, борчылып торалар, безгә ярдәм итәргә омтылалар. Ислам динендә бигрәк тә әнинең хакы, әтинең хакына карап 3 мәртәбәгә инде өстенрәк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу килеп сорагач, кайсы кешегә мин иң хөрмәт белән, иң каты изгелек белән муамалат кылырга тиеш дигәч, әниең диде. Аннан соң кем диде? Әниең диде. Аннан соң кем диде? Әниең диде. Аннан соң кем дигәч, әтиең диде. Әниебезнең дәрәҗәсе безнең каршыбызда 3 мәртәбәгә өстен. Чөнки әниебез безне 9 ай буе үз карнында йөрткән. 2 ел буе күкрәген имезгән. Сөйләп киткәнчә төннәрен йокламыйча, иң каты кайгырган, иң каты борчылган баласы өчен әнисе. Әйе, бу әти хакын кимсетми. Әтиебез безнең сәбәпче, шулай ук әниебезгә, безгә сәбәпче булган ризык табуда, безне кая торырга дип борчылып, үйләр салучы, йөртүче, шулай ук әтиебез. Әмма иң беренче, иң улуг хак ул әни хакы. Аннан соң әти хакы. Менә шушы әти әни хакы Коръәндә гел Аллаһ Тәгаләнең хакыннан соң килә. Анда аятлар бик күп Коръәндә. Аллаһ Тәгаләгә гыйбадат кылыгыз, аңа тиңдәшлек кылмас һәм әти әнигезгә изгелек кылыгыз. Әти әнигез картлык көнендә булсалар, аларга уф дип тә әйтмәгез ди Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Анда аятлар бик күп. Аллаһ хакы килә, аннары әти әни хакы килә. Менә бу кешеләрнең хакы иң зурысы әти әни хакы. Аллаһ Тәгалә картайгач уф дип тә әйтмәгез ди. Чөнки яшь вакытында алар синең бик күп ярдәм иткәч, аларга уф димисең. Әмма ләкин инде картайгач, алар синнән ярдәм сорый башлагач, алар туйдыра башлый, шуңа күрә уф диәсең килә башлый. Һәм менә бу хадистә иң яраткан гамәле Аллаһ Тәгаләнең әти әнигә изгелек кылу. Бүтән кешегә изгелек кылырга караганда, әти әнигә изгелек кылу бик күп мәртәбәгә Аллаһ Тәгалә каршында зурырак, дәрәҗәлерәк, яратканрак, изгерәк була. Һәм иң яхшы изге гамәл ул ата-анага. Иң саваплы, иң хәерле садака ул әти әнигә. Иң хәерле әйтелгән матур сүзләр ул әти әнигә. Һәм бу Аллаһ хакыннан соң иң яраткан, иң улуг гамәлләр ул әти әнигә шушы ихтирам итү, изгелек кылу. Беренчесе шушы Аллаһ хакы булса намазын үз вакытында уку, икенчесе әти әни. Шуннан соң нәрсә ди? Сумма ай. Шуннан соң тагы нинди изге гамәл ди Аллаһ Тәгалә иң яратканын. Ал-җиһаду фи сабилиллаһ ди. Аллаһ юлында ди көрәшү ди. Без иң беренче инде Аллаһ юлында көрәшәбез үз нәфсебез белән. Безнең нәфсебез ул һәр вакытта да начарлыкка итерә. Аның изгелек кыласы килми, аның гыйбадат кыласы килми, аның сабыр итәсе килми, аның гел начарлык кыласы килә, бузыклык кыласы килә, гыйбадат кыласы килми. Без нәфсебез белән көрәшәбез Аллаһ ризалыгы өчен. Сабыр итәбез, Аллаһка итаат итәбез, изгелекләр кылабыз, ачуыбызны тотабыз, гыйлем алабыз, бөтенесенә дә шушы көрәшү кирәк нәфсебезгә каршы. Менә бу иң яраткан гамәл ди.
Шулай ук шуңа керә, шушы без көрәшергә тиешбез шушы динне таратуда, Аллаһ юлында. Чөнки бит инде динне бузучылар бар, булай бит. Дингә теләсә ни сүз әйтүчеләрне сез анда ислам дине шундый дип, ислам дине анда мондый дип, сез дин кешеләре шундый дип, без аларга каршы инде көрәшәбез, шушы матур итеп дәгъват кылабыз, насихат кылабыз, киңәш бирәбез. Ислам дине ул рәхимлелек дине, алай итеп кыерсытырга ярамый дип, матур итеп вәгазьлибез, үзебезнең үрнәк белән, яхшы үрнәк белән, күркәм холык белән инде аларга каршы инде күрсәтәбез. Бу шулай көрәш. Чөнки ислам диненә хурлаган кешегә батырлык җыеп әйтү, шулай көрәш Аллаһ каршында, Аллаһ юлында. Шулай ук сиңа начарлык кылган кешегә, ислам диненә начарлык кылган кешегә яхшы муамәлә кылып, гадел итеп, аңа җавап биреп, гамәл кылу, шулай ук көрәш, сабырлык, батырлык таләп итә. Менә бу бөтенесе шушы үз нәфесең белән, шушы кешеләргә каршы көрәшү, шушы Аллаһ юлында көрәшү була инде. Бөтенесе шушына керә. Менә шушы Аллаһ Тәгалә каршында инде иң яраткан гамәлләр инде. Һәм нәрсәдә? Кала хаддәсәни бихинна Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, шушы бөтенесен Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сөйләде ди. Валау истазатху лазадани ди. Әгәр дә тагын сорасам иде, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан ди, ул тагы өстәри иде. Әмма ләкин Абдулла ибн Мас'уд инде сорамаган, чөнки курыккан, әле буларын да үтәп бетерә алырмын микән дип инде туктаган инде. Һәм инде шушы гамәлләр белән генә шикләнмәй, Аллаһның иң яраткан гамәлләре инде. Әмма ләкин инде менә шушы өч гамәл Аллаһның иң яратканы булып тора. Һәм Аллаһның иң яраткан гамәлләрен кылсак, һич шиксез аның әҗр савабы күбрәк булачак бүтән гамәлләргә караганда. Чөнки бит яраткан гына дими, иң яратканы ди. Һәм шулай гамәлләр, гыйбадәтләр һәрберсе дә бер дәрәҗәдә түгел. Шушы хадистән чыккан файда, алар бер дәрәҗәдә генә тула. Алар төрле дәрәҗәдә, кайсысыдыр Аллаһ каршында зур дәрәҗәдә иң саваплы, иң яратканы. Кайбер дәрәҗәдә гадәти гамәлләр, гади саваплар гына бирә. Һәм менә без инде бигрәк тә өйрәнеп, шушы Аллаһ Тәгалә иң яраткан гамәлләрен, иң каты риза булган гамәлләрен без өйрәнеп, үзебезнең тормышка ашырга тиешбез, гамәл кылырга тиешбез. Шушы сыйфат белән сыйфатланырга тиешбез. Чөнки аның әҗре дә күп була, һәм Аллаһка да якынаябыз шушы гамәлләр аша. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде тәүфик хидаят бирсен һәр барчабызга да шушы хадистә сыйфатланган сыйфатларны үзебездә булдырып, намазларыбызны үз вакытында укып, әти-әниләребезгә ихтирам белән карап, аларга изгелек кылырга насыйп әйләсен иде инде. Һәм Аллаһ юлында инде көрәшергә безгә сабырлык, гыйлем, көч-куәт бирсен. Иң беренче нәфсебезгә карата инде, чөнки нәфсебез һәр вакытта бузыклыкны тели. Ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә ярдәм итсен. Һәр вакытта да Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорыйк. Чөнки Аллаһ Тәгалә ярдәм итмәсә безгә, намазыбызны да үз вакытында укый алмыйбыз, әти-әнигә дә изгелек кыла алмыйбыз, Аллаһ юлында да үз өлешебезне кертә алмаячакбыз. Аллаһ юлына, шушы ислам диненә Аллаһ Тәгалә ярдәме булса, тәүфик хидаяты булганда гына без шушы гамәлләрне эшли алачакбыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчабызга да ярдәмнәрен бирсен, бер вакытта ярдәменнән ташламасын. Һәрберебезгә дә фирдәүс җәннәтләрендә кирип шунда урнашырга насыйп эйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.